Бу сугыш бара име. Нектер кеше әйтә, без шәкерт яшибез, тегеләй булай. Батыры да булды, Сабантуй батыры да булды. Менә инде бүгенге көндә соңгы үзенең эшлисе килгән геройлыгын дәлилләп, сугышка барып, чыннан да үзенең геройлыгын исбатлады. Бу сугыш бара име. Нектер кеше әйтә, без шәкерт яшибез, тегеләй булай. Аллаһка шөкер дияргә кирәк. Безнең әбиләр, бабайлар свое время сугышканда, алар кышыткан ашап, ширек бәрәңге ашап, безнең бөтен кибетләр тулы. Без нәрсә генә ашыйсы килә, бөтен нәрсәбез бар. Атыгында малайларда, нектер җирдә Аллаһка шөкер дияргә була, нектер җирдә авыррак. Дронами закидывают на Казань. Уже несколько атак было. Даже до сюда добрались. Если бы мы не начали эту кампанию, то в планах у украинцев, украинского генштаба было, что 8 марта они начнут наступать. И мы просто их опередили.